Hayırlı kişiler bulsun, her barchagızga isänmisiz. Hürmetli televizor qarawçılar, yazgı jumga kişinde efirda Soba Dolqunları televideniyesi hem her vaqtdagıça Atna informatsion programmasında sizni uzun günler yangilıklары bilen tanıştırırбыз. Studiyada Gülnaz Gataulina. Bugünkü çıгарылышта урын алачак кой bir temalar турында кыскача. Rayonumuzda yazgı qır işleri başlandı. Aprel başından çistalık 2 aylığı ilan etildi. Rayon üzerinde яңа şüp savutlары qoyula, veterinariya idaresi ulet bazlarını tekşire. 25 aprel Россия Federasyası devlet flagın birdem көтерүү күнү itip ilan etildi. Еңелік рәсми темаларға тоқталырбыз. Соба муниципаль район советі депутатларының шираттағы отырышы болыбызды. Еңелік Соба муниципаль районы башлығы Рәис Миннаханов бір түркім қызмет алдыңғыларына бүләклер тапшырды. Ұйышма, учреждение, предприятияларға белгіленген яңа жетекшілер білен таныштырды. Оннары депутатлар күн тәртибіне кіртілген мәсьәләне қарауға көштілер. Сөз Соба муниципаль районы финанс бюджет палатасы рәисе Шамсун Сұңғатовқа берілді. Ул Татарстан Республикасы Соба муниципаль районының 2021 елғы бюджет өтеліші турында сөйледі. Шығыш бойынша сұраулар болмады, қаралған мәсьәлә бойынша депутатлар бірдем қарарға келділер. Отырыштан соң депутатлар залда отырушы жетекшілер ихтибарына Собагаз идарәсе жетекшісі Ирек Мөхөддинов газдан файдалану бойынша яңалыклар жеткірді. Алдағы бәйрәмнәрне матур эш гамәлләр белән каршы алу, күңелле итеп үткәрү турында башкарма комитет жетекчесе урынбасары Марат Кәримов сөйләде. Соңыннан залдагылар күмәк рәвештә Габдулла Тукайның туган тел җырын башкардылар. Terrorçılıkka yol bulmasın. Bu haqda Soba mуниципаль районы башкарма комитетінің отырышлар залына жыйылып сөйләштеләр. Ағымдағы атна барышында Соба муниципаль районы бинасының отырышлар залында террорчылыкка каршы комиссияның шираттагы отырышы булып узды. Отырышны Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов алып барды. Илебездә тыныч тормышта террорчылык гамәлләре белән очрашып торабыз. Уй фикерләре дөрес булмаган кешеләрнең башкаларга карата яманлык кылуы башка сыймаслык хәл. Үз районыбыз биләмәсендә террорчылыкка каршы көрәш буенча нинди эшләр башкарыласың? Бу хакта оешма җитәкчеләренең чыгышлары тыңланды. Соба муниципаль районы полиция бүлеге начальнигы Фәрит Гатауллин, Росгвардияның Соба бүлеге начальнигы Айдар Галиевлар күз угында торган мәсьәләләргә тукталдылар. Мәгариф, мәдәният учакларында, җирле үзидарәләрдә, җәйге лагерьларда террорчылыкка каршы ныклы чаралар күрергә, һәр вакыт зирәк зиһен һәм сакчылыкны беренче планга куярга кирәклеге турында әйтелде. Без үз тормышыбызны яманлыклардан, явыз бәндәләрдән үзебез сакларга тиеш. Көндәлек тормышта безнең күз карашыннан начар гамәлләр кылынырга теләүчеләргә урын булмасын. Теманы дәвам итеп, 26 апрель көнне Байлар Собасының Объездная 2А адресы буенча урнашкан Таиф НК компаниясына караган ягулык салу станциясында террорчылыкка каршы өйрәнүләр үтте. Бу хакта тулырак алдагы сюжетта. Социаль мөһим объектларда террорчылык актларын профилактикалау күнегүләр, яңгын тактик өйрәнүләр юлы белән алып барыла. Таиф НК компаниясының 711 ягулык салу станциясында үткән өйрәнүләрнең максаты гадәттән тыш хәлләр килеп туганда эшне тиешенчә оештыра алу дәрәҗәсен тикшерү, практик эшчәнлекне һәм белемнәрне камилләштерү. Билгесез зат машинасын колонка янында калдырып, кибетне әйләнеп чыга һәм территорияга шикле пакет ташлап, аңа ут төртә. Прекращаем торговую деятельность. Нажимаю кнопку тревожной сигнализации. Быстро направляйтесь к своему автомобилю и скрывайтесь. Менеджеру Лилия Хафизовне о случившемся. Я звоню в единую службу спасения по номеру 112. Добрый день. На АЗС поджог резервуарного парка. Мы находимся по адресу поселок городского типа Богатые Сабы, улица Объездная 2А. Оператор Фархулина. Спасибо. Водители автотранспортных средств, немедленно покиньте территорию АЗС. Оператор-заправщик, организуйте эвакуацию транспортных средств и перекройте въезд на территорию АЗС.
Отключаю электропитание. Сообщаю в службу безопасности ООО «Таиф НК АЗС». Террорчылык куркынышына юл куймау максатыннан барлык хезмәтләрнең әзер булуы һәм бердәм эш итүе сорала. Персонал да югалып калмады. Үз көчләре белән янгынны сүндерү эшенә керештеләр. Янгын сүндерүчеләр дә тиз арада килеп җитте. Яну учагы сүндерелде, фаҗига булмый калды. Росгвардия хезмәткәрләре тәртип бозучыны тиз арада куып җитеп, тиешле урынга озатты. Хезмәткәр экстремаль ситуацияларда үз-үзен тотышын һәм гамәлләрен төгәл күрсәтергә психологик яктан моңа әзер булырга тиеш. Ягулык салу станциясе операторы Эмилия Фәрхуллина каушап калмады, инструкцияны төгәл үтәде. Волнение, конечно, присутствовало, но старалась не поддаваться панике. Мы заранее подготовились. У нас было поэтапно, что нужно было делать первым, что вторым, что третьим. Поэтому нужно было держать себя в руках, чтобы ничего не забыть. Потому что на самом деле, если случится такая ситуация, вдруг, не дай бог, когда-нибудь, чтобы действовать по правилам. Гражданнарның һәм персоналның күпчелеге террорчылык актларын кисәтү һәм алар барлыкка килгәндә яклау буенча белем нигезләренә ия булганда гына әлеге афәткә каршы торырга мөмкин. Татарстан Республикасы Гражданнар оборонасы һәм гадәттән тыш хәлләр министрлыгы бүлек мөдире Павел Родионов Таиф ИНК компаниясының 711 ягулык салу станциясе хезмәткәрләренең һәм гомумән бу куркынычны булдырмауда катнашкан барлык хезмәтләрнең эшенә югары бәя бирде. На территории автозаправочной станции акционерного общества Таиф НК АЗС проведено пожарно-тактическое учение с применением специальной техники, в частности автомобилей пожарной охраны Республики Татарстан. Задействованы также в ходе учения были экипажи Росгвардии, экипажи ДПС. В целом действие персонала оценивается положительно. Весь личный состав свои должностные инструкции знает. Умело ликвидировали очаг, условный очаг возгорания. В целом оценка хорошая. Молодцы. Ил көннәребез тыныч булсын, бу өйрәнүләр бары тик аңлату максатыннан гына үткәрелсен иде. Хәзер башка яңалыклар турында. Узып баручы атна зур яңалык белән башланды. Россия мәгариф министры Сергей Кравцов 2022 елның 25 апрелен Россия Федерациясе дәүләт флагын бердәм күтәрү көне дип игълан итте. Шул уңайдан бу дүшәмбедә Татарстан мәктәпләрендә иртәнге линейкалар тантаналы шартларда узды. Акциягә Саба районында бердәм килеп кушылды. Саба гимназиясыннан хәбәрчеләребез материалы. Атнаның беренче уку көне гимназия ишек алдында күмәк җыелып башланып китте. Бүгеннән линейкалар яңа форматта тантаналы шартларда уза башлый. Россия мәгариф министры Сергей Кравцов 2022 елның 25 апрелен Россия Федерациясы дәүләт флагын бердәм күтәрү көне дип игълан итте. Аңа Татарстан мәгариф министрлыгы да теләктәшлеген белдерде. Саба гимназиясы укучыларының коллективының шулай бердәм җыелу сәбәбе менә шунда. Илгә булган патриотизм, дәүләтебезне ярату, республикабызны ярату, туган җиргә булган ярату, нашы дәүләт символларын хөрмәт итүдән башлана. Һәм мин уйлыйм, сез барыгыз да безнең дәүләтебезнең чын патриотлары булырсыз дип. Линейка объявляется открытой. Директор чыгышыннан соң мәйдан түренә юн армиячеләр хәрәкәте узды. Аларның кулларында Россия, Татарстан һәм Саба районы әләмнәре, дәүләт символлары тантаналы шартларда озатылды. Бүтін ил буенча шушындай акция бүген башкарылды. Һәм менә без үзебезнең гимназиядә дә шушы мероприятияны зурлап бүтән гимназия каршында билгеләп үттек. Һәм безнең дәүләт флагы, башка төрле дәүләт символлары белән бер рәттән иң зур символларыбызның берсе булып тора. Һәм безнең төп бурычыбыз укучыларда шушы флагка һәм башка дәүләт символларына мәхәббәт, хөрмәт тәрбияләү һәм аны саклау, яклау кирәк вакытта әлеге флагны алар һәр вакыт якларга әзер булып тору өчен әзерләү безнең бурычыбыз булып тора. Районыбыз мәктәпләрендә линейкаларда моңарчы да Россия һәм Татарстан гимннары яңгырый иде. Бүген дә укучылар җырга бердәм кушылдылар.
Бүгінгі форматтағы линейка бізде бірінші тапқыр түгел. Біз һәр линейканы гимннан, знаменалар көтеруден башлайбыз. Біз Татарстанның, Россияның һәм үзебезнең районыбызның символикалары белән горурланабыз һәм хөрмәт итәбез. Гимназияда бүгінгі күндә 1100-дән артык бала білім һәм тәрбия ала. Өлкән сыйныфларга җиткәч, алар бик теләп юн армия хәрәкәтенә килеп кушылалар. Малайлар, кызларда ватанпәрвәрлек хисләре нәкъ менә биредә формалаша да инде. Юн армияда без егетләр инде аерылышчан. Автомат Калашникова сүтеп җыябыз, турингта тартылабыз, шулай ук ажаган ярышында безнең лазерный автоматтан ату бүлеге дип әйтик бар инде. Яшактан ук патриот булырга өйрәтә бу юн армия сафлар дип әйтик. Без төрле акцияларда катнашабыз. Безнең руководитель Хайриев Илнур Зуфарович була. Район низамиясендә катнашканык. Шунда икенче урын алып кайттык. Снежный десант дигән мероприятиегә барганык. Төрле патриотический җырлар җырлыйбыз. Шигырьләр сөйлибез. Шулай ук без ялгыз әби бабайларга булышабыз, памятникларны җыештырабыз. Тимуровская работада безнең мәктәптә актив эшли. Мондый бәйгеләрдә, чараларда катнашып, бездә горурлык хисе арта. Россия Федерациясы президенты Владимир Путин да мәктәпләрдә флаг күтәрү һәм дәүләт гимнын башкару идеясын хуплавын белдерде. Илебезнең киләчәге шушы яшьләр кулында. Аны ярату, тугрылык тәрбияләүдә мәктәпләр гаилә белән бергәлектә менә шулай максатчан эш алып баралар. Язның бер көне бөтен елны туйдыра. Районыбыз аграриялары язгы кыр эшләренең иң мөһим агротехник чараларының берсе көзге культураларны һәм күп еллык үләннәрне тукландыруга керештеләр. Юлбат басуына минераль ашламалар кертү процессын безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Язны зур түземсезлек белән көткән игенченең йөрәге кырларга ашыга. Җаваплылыгы шикләнгән Юлбат җәмгыятенең Юлбат бүлекчәсендә язгы кыр эшләренә тулы әзерлек белән керешкәннәр. Техника ремонтланган, тагылма агрегатлар әзерлек сызыгына бастырылган. 2022 ел шәшү эшләренә без 2400 гектар сөрү җире белән керәбез. 2400 гектар сөрү җиренең 305 гектарына көздән арыш уҗымы шәшелгән иде. 460 гектар мәйданны күп еллык үлән культуралары тәшкил итә. Арыш культураларына инде ашламаны без тамырдан тукландырып кертәбез дип торабыз шәшкеш белән. Шулай эшләгәндә инде ул ашлама әрәм дә булмый, аның бермә-бер файдасы да күп була. 130 гектарлы люцерны басуына ашлама сибеүше Саба җәмгыятеннән ярдәмгә килгән 12-21 тракторына тагылган Amazon агрегаты белән башкарыла. Әрҗә төбендә әйләнүче калаклардан зур тизлектә ашлама бөртекләре ак кар сыман тирә-якка шәшелеп бара. Ашлама сипкәннән соң җирне тырмаларга кирәк. Мастерской хезмәткәрләре кырларга тырма чыгарып, аларны таратып кую белән мәшгуль. Язгы кыр эшләрен кыска срокларда башкару өчен һәркем үз көчен куя биредә. Зөфәр Баһавиев мәсәлән МТЗ тракторы белән басуга ашлама ташый. Белорус МТЗ 82 тракторында 18 ел дәврендә эшләп маташабыз. Менә Аллага тапшырып быел ашлама чыгарабыз, ашлама сибәбез. Yıllar tanış bulup, İsan-sağ şurada sipken aşlamalarının yigirine göre İsan-sağ jiyip alarga nasip olsun. Кызу эш өстендә хуҗалыкка Саба аграр күлияте студентларының да ярдәме зур. Егетләр эшкә өйрәнү белән бер рәттән тормыш тәҗрибәсе дә туплыйлар. Шундый эшчән алмаш үсеп килүгә бик шатланабыз ди агроном. Данир һәм Альмир 391 группа студентлары, булачак төзүчеләр. Безне практикага төшерүчеләр. Төшерүчеләр дип үзебездә бик тәп төштек инде. Киләчәктә Алла берсә төзүче булып чыгарга дип өметләнеп торабыз. Безгә монда үзебезнең колхозга булышы бик ошый. Дымда шулай колхозга булышырга дип торабыз инде. Дымны мөмкин кадәр күбрәк туплап калу максатыннан сукалау, тирәнәйтү кебек эшләр көздән башкарылган. Агроном язның соңарыбрак килүен быелгы ел шартлары өчен уңай дип саный. Уңышка да өмете зурдан. Яз бик матур киткән иде бит инде. Кырлар да бик тиз ачыла башлаган иде. Жылыткан иде көннәр, кояшлы матур көннәр китте. Менә яз килде дип көтеп торган көннәрдә кар явып китте. Без инде теге күп кеше бәлки инде кая китте безнең яз дип шундый теге мәзәкләр дә чыкты инде әлеге ситуацияга карата инде. Әмма инде шушы агроном буларак инде мин кар яуганга бик сөендем. Бу безнең өчен ашлама, безнең өчен уңыш иде бу кар. Һәм шушы карларның инде бертеге дә әрәм булмыйча җиргә сеңде. Ныклап шәшүгә тотыну өчен игенчеләр басуларда җирнең өлгергәнен көтә.
Әлеге изге эштә аларга уңышлар юлдаш булсын. Чисталык 2 айлыгы Татарстан Республикасы Дәүләт ветеринария идарәсендә дә үтә. 1 апрельдән 31 майга кадәр җаваплы инспекторлар биотермик чокыр үләт базларының санитар таләпләргә җавап бирүен тикшерә. Алдагы сюжет Соба районындагы вазгыять хакында. Соба районы буенча 5 биотермик чокыр, 7 сибирская язва, ягъни түләмә ширеннән үлгән малларның 7 үләт базы бар. Соба Тимошик арасындагы биотермик чокыр барлык санитар таләпләргә җавап бирә. Мондагы чокырларга үлгән эт, мәче һәм башка вак җәнлекләрне алып киләләр. 2017 елда безнең 29 биотермик яма бар Соба районында. Бүгенге көндә 5. Шул 5-сенең 3-се действующий, алар инде Собада, Шикшеде һәм Шутсуда. Һәм 2-се недействующий, алабы Собада 2-се дәген. 2014 елдан бирле районда эре мал үләксәсен җыю буенча махсус программа эшли. 2020 елдан исә бу вазифа ветеринария берләшмәсенә йөкләнде. Маллар махсус суыткычта саклана. Лаборатория тикшерүе үткәч, Алабуга шәһәренә эт һәм мәчеләр ризыгы әзерләүгә озатылачак. Ферма шәхси хуҗалыкларда тирлек үлә калса, хуҗаларның 23093 телефон номеры буенча хәбәр итүе сорала. Соба ветеринар санитар таләпләр сакланучы иң яхшы район берсе, югары бал куярлык ди федераль инспектор Рөстәм Мөбәрәкшин. Хуҗалык җитәкчелекләренә һәм кеше предпринимательләргә әйтеп китәс килә, моның штрафларын безнең бит инде биотермический отходка керә. Монда безнең керәшәк инкубаторларга кагылайны бигрәк тә күкәй кабыклары, балык отходлары, инде бозау отходлары, бөтен отходлар керә. Моның штрафлары кеше Шәхси кешеләргә инде 4000-нән 5000-гә, должностнойларга безнең аның каралган 40000-нән 50000-гә, инде юридический исәгә 500 меңнән 700 меңгә. Шуңа күрә бу безнең инде 18-нче статья, 3-нче дип атала. Российская Федерация штрафлары бик зур. Биотермик чокырларның тагын берсе Шикше авылы басуында. Бирегә юлны кыш буе чистартып торалар, тирә юне дә каралган. Безнең Соба территориясенә 9 район керә. Шу безнең 9 район эчендә бүгенге көндә биотермический яма 210 санала, и Сибирязуны 264. Без менә шушы главное управление приказы нигезендә елына 2 мәртәбә шушы биотермический ямалар белән Сибирязуны скотомогенетларны обследование үткәрәбез. И без бу обследование төп әйбере безгә, чтобы благоустроено булсын. Куймалары булсын, и шул ишекләре, юллары булырга тиеш инде, навеслары, 626 приказ буенча. Анасын шул Сибирязуннар буенча безнең аның шул төп кары төзеклеген тоже куймалары и саркофаг булырга тиеш. Ул әйтеп киткәнчә Сибирязуны скотомогенет безнең бөтен асовый заантропозный болезнь сибирский язва, ул кешегә дә ягырга мөмкин, шуның шул особый учетта дип әйтергә кирәк инде. Анда җир дә казылырга тиеш түгел, ул куймаланган 2 метрлы, анда биологик отходлар да ташырга тиеш түгел, без шуларны карыйбыз, и шушы биотермический ямаларны инде. Түләмә базлары айрым күзәтү астында, 7-сенең дә паспорты бар. Сәрдә басуындагы базга мәсәлән 1936 елда түләмә ширеннән үлгән сарык малы күмелгән. Бетон белән мәңгелеккә капланган җиргә тияргә ярамый. 1 чакрым әйләнәдә бер нәрсә дә булырга тиеш түгел. Янәшәсендәге үләнне чабарга, аннан җиләк, гөмбә һәм башка төрле табигать нигъмәтләрен җыярга ярамый. 2014 елда күрше Кукмара районында булган очрак кешеләргә катгый саклык чарасын күрергә кирәклеген тагын бер кат испат итте. Әлеге ширнең таякчыклары 150 һәм аннан да күбрәк еллар яшәргә мөмкин. Безнең районда соңгы очрак 1958 елда теркәлгән. 2 ат күмелгән чокыр Мишәнбаш авылы басуында. Түләмәгә мөмкинлек һәм уңайлы шартлар тудырганда ул янәдән баш калкытырга мөмкин. Ул хайваннарга гына түгел, кешегә дә юга. Ветеринарлар халыкны уяу һәм сак булырга чакыра. Бистәбез көннән-көн матурая бара. Бу көннәрдә Байлар Сабасы урамнарына өр-яңа чүп контейнерлары урнаштырылды. Язгы өмәлләр башлану алдыннан аларны кую бигрәк тә урынлы. Шул уңайдан безнең иҗат төркеме күп тармаклы җитештерү предприятиесе җитәкчесе белән аралашты. Тулырак алдагы сюжетта. Чисталык сәламәтлекнең нигезе. Чүп савытларының торышы чисталыкның бер дәлиле булып тора. Шушы көннәрдә бистәдә чүп тегү майданчыклары эшләнелеп, евроконтейнерлар куелды.
Күп тармаклы җитештерү предприятиесенә бу контейнерларны бушатуга киленгән ир-яңа КАМАЗ машинасы кайтартылган. Эшләнелде ир-яңа площадкалар. Бөтенесе саба буенча 142 штук. И кайтартылды шушы площадкаларга ир-яңа контейнерлар, евро контейнерлар кабатлап әйтәм. Пластмасс контейнерлар 447 штук. Булар бүгенге көндә бөтенесе дә урнаштырылып чыкты. Кайсы җирдә 2, кайсы җирдә 3, кайсы җирдә 4. Бу кешенең урнашкан, иләрнең урнашкан кешенең мине карата. Сонына карата инде. Нормативка карата. Матурлыкны бит булдырабыз. Матурлыкны сокларга кирәк. Менә мин шуңа күрә халыктан сорар идем инде. Менә шушы контейнерларга хәзер бер нинди тимер, таш, тимер атмыйлар, тимер сдав әйтәләр. Ташлы кирәкмәгән, только менә твердый коммунальный отход. Бер нинди бәрәңге сабагы да, бер нинди үләндә, ширемдә, сибирелгән әйбердә салмагын сорар идем. Чөнки булар пластик, атылырга, ярылырга может. Бер контейнер 15 мең, 16 мең тора. Менә шуңа күрә сездән сорар идем инде, сакчыл файдаланып шушының саклавыгызны. Евроконтейнерлар барысы да урлау очракларын булдырмас өчен чиплаштырылган. Бистә халкыннан чүп контейнерларына сак карашта булу сорала. Төзелеш материаллары калдыклары киселгән агач ботакларын әлеге контейнерларга салу катгый рәвештә тыела. Аларны салу өчен айга 2 тапкыр 8 куплы тимер бункерлар куелачак. Минем кулда график сабаны бүлдек 12 участокка. Бу эшләнелә апрель, май, август, сентябрь айларында. Менә шушындый контейнер 12 участокка айга 2 тапкыр туры килә. Графикта бар. Шушы нигә куела торган була бункерлар. Менә бу бункерлар график белән куела. График белән кичтән куела, икенче көнне тутырабыз, өченче көнне китәбез. Шулай итеп чередоваться иттереп барыла. Шуңа күрә, менә кайда бункер бар, шул көнне генә чыгарырга сорар идем. Башта урак булар. Әгәр дә инде һәр яңадан штрафны санкциялар булачак, бу куркытып әйтүдә түгел. Менә әгәр дә бункер юк икән, значит сезнең шират җитмәгән, контейнер кырыена бер нәрсәдә салынырга тиеш түгел. Бер нәрсәдә кабатлап әйтәм. Онда фотофиксация була һәм штрафка тартылачаксыз. Шәхси йортларда яшәүче гражданнар төзелеш калдыкларын, киселгән агач ботакларын түгү өчен күп тармаклы җитештерү предприятиесеннән махсус машина да чакырта алалар. Матурлык та, чисталык та үзебез өчен икәнен онытмыйк. Одна информацион программасын дәвам итәбез. Язның иң матур бер көнендә карлар эреп, бозлар агып киткәч, агачларда хуш исле бөреләр уяна башлаган чакта, 26 апрельдә татар халкының сөекле шагыйре Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп үтәбез. Иң зур бәйрәм чаралары башкалабыз Казанда үткәрелсә, район, авылларда да Тукай иҗаты ылысын кешесен үз янына туплый. Саба балалар китапханәсеннән дә ул көнне балалар өзелеп тормады. Саба балалар китапханәсенә иң элек гимназияның 1-нче Y сыйныфы укучылары килде. Алар өчен Габдулла Тукайның тормышына һәм иҗатына багышланган «И туган тел, и матур тел» дип исемләнгән башваткыч уены үткәрелде. Уен бишек җырын сәхнәләштерү белән башланып китте. Тукай безнең күңелләрдә дип исемләнгән күргәзмәгә күзәтү ясалды. Китапханәчеләр шагыйрьнең тормышы һәм иҗаты белән таныштырдылар. Укучылар үзләре дә Габдулла Тукайның яттан өйрәнеп килгән шигырьләрен сөйләделәр. 1-нче Y сыйныфының җитәкчесе Айгөл Билалова: "Без бу бәйрәмгә алдан ук әзерләндек. Шагыйрьнең тормыш юлында шигырьләрен дә өйрәндек" ди. 1-нче класста гына булуларына карамастан, балалар Тукай иҗаты белән кызыксыналар. Балалар бакчасында да инде алар бик күп шигырьләр укыганнар, җырлар җырлаганнар, күп кенә табышмакларын, җырларын, шигырьләрен оста итеп сөйлиләр. Балаларны Тукай иҗаты белән таныштырганда бөтен ягында ачып бетерәсе килә Габдулла Тукайның. Шигырендә, тормыш юлында, нәрсә турында әйтергә теләвендә. Шуңа күрә дип уйлыйм мин, балалар бик кызыксыналар һәм аларның шигырьләре йөрәкләрендә мәңге сакланыр. Укучылар башваткычтагы сорауларга җавапларны да тиз тапты. Билгеле, китапханәче һәм укытучы апалары ярдәменнән башка да булмады. Бәйрәм татар халкының гимнына әверелгән туган тел җыры белән тәмамланды. Һәр кеше туган теленең җырын белергә тиеш. Мин аның җырын бик яратам. И туган тел, и матур тел, әткәмен кемнең теле. Дөньяда күп нәрсә белде, син туган тел аркылы.
Шагыйрь калдырган иҗат мирасы татар халкының горурлыгы, Габдулла Тукайны зурлау, аның бийеклеген буыннардан буыннарга җиткерү исә безнең изге бурычыбыз булып тора. 26 апрель халыкара радиация хәрәкәтләре бәла казалары корбаннарын искә алу көне буларак та билгеләп үтелә. Районыбыздан Чернобыль атом электр станциясе һәм маяк җитештерү берләшмәсе аварияләре нәтиҗәләрен бетерүдә барлыгы 19 сабалы катнашкан. Шуларның 10-сы бүгенге көндә исән сау. Олы Шуңар авылыннан Әдхәм абый Ахунҗанов 2 маякчының берсе. Вакыйга шаһиты бүген дә әле ул еллар хатирәләре белән яши. Тулырак Рәйлә Галләвина сөйли. Олы Шуңар урта мәктәбе юнармиячеләре, мәдәният хезмәткәрләре менә шулай җырлап авылның Ленин урамыннан узалар. Алар бүген 10-нчы йортта яшәүче Әдхәм Ахунҗановларга киләләр. Бу очрашу календар дата 26 апрель халыкара радиация хәрәкәтләре бәла казалары корбаннарын искә алу белән бәйле. Исәнмесез! Исәнмесез! 26 апрель көнне дөнья күләм тарихта иң куркыныч затларның берсе Чернобыль атом электростанциясе хәрәкәтенә 36 ел тулуны билгеләп үтәләр. 1986 елның 26 апреленә каршы төндә реактор һәм 4-нче энергия блогы бинасында 2 көчле шартлау була. Атмосферага иксез күләмдә реактор матдәләре күтәрелә. Чернобыль фаҗигасы тарихка кара хәрефләр белән языла. Атом төш коралыннан зыян күрүчеләр, авария нәтиҗәләрен бетерүдә катнашучылар 600 меңгә якын кеше санала. Бу сафта әлбәттә сабалылар да бар. Маяк атом берләшмәсендә булган шартлаудан соң биредә радиацияле үлем зонасында хезмәт итүчеләрне дә кертеп, алар 19 кешегә җыела. Шуларның 10-сы бүген исән сау. Шушы маяк берләшмәсендә аны чистартуда катнашкан кеше. Безнең авылдан алар Гыйлметдин абый белән икесе булалар. Армиягә бергә алыналар, бергә кайталар. Һәм алар шушында үзләренең хәрби бурычларын үтәп, намус белән үтәп кайткан кешеләр. Маяк хим комбинаты Шиләбе өлкәсе Озерск шәһәрендә урнашкан. 1957 елның 29 сентябрендә 16 сәгать 22 минутта биредә 300 куб метр күләмендәге сыйышлыкта шартлау була. Нәтиҗәдә 80 куб метр югары радиоактив калдыклар әйләнә-тирәгә тарала. Олы Шуңардан Әдхәм Ахунҗанов Шиләбе өлкәсе Маяк атом берләшмәсенә хәрби хезмәт бурычы белән килеп эләгә. Анда күргәннәрен ул балаларга барсын да аңлатып сөйләде. Маякка солдатка дип алдылар да безне. Шунда авария булган җиргә апарттылар. Чистартуда катнаштым шуны. Әдхәм абыйның 3 ел хәрби хезмәте биредә үтә. Алар армия җитәкчелегенең барлык наряд приказларын карусыз үтәләр. Ни кушсалар, шуны башкаралар. Авылларны торгызалар, үзләренең нинди куркыныч астында булуларын уйлап торырга вакытлары да булмый. Бер нинди куркынычлында сизмисең анда. Үзенә үзе сиңа эләгә ул. Анда сокларга кирәгендә шул битлекләр киеп, итеп дигән шикелле куркыныч дип аны белмибез куркынычын, безнең сәламәтлегендә ала ул. Шул бер нинди теге куркып тора торган, юк, анда карап торганда. Ул бит күзгә күренми. Күзгә күренә торган нәрсә түгел бит ул. Радиацияле үлем зонасында хезмәт куючыларны кайгырту, сәламәтлеген саклау юнәлешендә билгеле бер чаралар да күрелә. Бер көн киелешле махсус чүпрәк киемнәр, туклану, юыну белән генә әллә ни эшләп булмаганын без хәзер яхшы аңлыйбыз. Менә шул аппарат каршына бастыралар да инде. Шунда синең кайчыңа радиация эләккән име? Шул кешеңне язып лампочкасы яна шуның. Анда 20-30 лампочка бардыр анда шуның күлмәгәге. Ояңда бармы? Тиз башыңмы? Кайчың? Башыңмы? Кайчык эләккән шуны күрсәтеп яна. Аннары яңадан кирип юынасың инде. Шул су белән дә юынырга ярамый, салкын су белән генә только юарга кирәк. Шул су белән тарала бөтен тәнең аннары. Менә шундый нинди. Радиациядән күргән зыяннар турында Шиләбе тарихында чәчләр үрә торырлык мәгълүматлар әле дә язылып тора. Кешеләр авыллары белән үлеп бетә. Яңа буын балалар төрле авырулар белән туа. Һәм шушы атом калдыклары арасында 3 ел хезмәт Әдхәм абыйның сәламәтлегендә дә үзен сиздерә.
Benim işte bir selamet yerde yok senin. Şeklerde benim 3 türlü şiir var. Orada şiir var, iman giyim var. Başkalarında yaz bile. Onlar bulması iyi mi ortmuydu bütünlüğü? Oyakların benim koltukta yavla yergen vakitler var. Oyaklar bir tek koyuyor bütünlüğü. Baş orta. Onun ziyanı bulmasa, birer şey bulsa da bulması ya. Var indi, bir şey bulmasa da ziyanı. Adham abay selametligindagi şuşu taypılışlar bilen 2-nji türküm invalid pensiyasına moyak üçün 3000 üsteme qoralgan, oşaw tuklanu üçün tagın 3000 tülene. Bulganın jitkirip, jemagati bilen tigiz turmuşta qartlıkların qarşılaylar olar. 3 bala üstürgenler, bugün 5 onyq, 4 onyqçıqları var. Yıl sayın 26 aprel günü biz mine şuşu faciğanı iske olabız. Adham abini indi biz zorlap bizning medeniyet yurtuna da çaqırdık. Onda da bilgilep öttik indi şuşu gününü. Bu indi balalarga özüne göre bir terbiye de bulup tura bit indi. Bizge bunu unutmaska da yardam ete. Hem indi mine bıyıl, indi onu zorlap şuşu jubileyi da bulgaç. İlörüne mindek. Olar indi Mes'ud apa bilen 60 yılga yakın tigiz ömür kişireler. Indi Adham abiga olga tabada uzun ömür, sağlık, selametlik dilep kalabız. Tarih qabatlanmasın, yaş buğun ötkenini kitaptan oqып bilsin. Vaqiğa şahitleri bilen көзгә-көз ұшраша алуда көңілләрдә unutulmaz хатирәләр қалдыра. Benim oylamamça biz yaş buğun Çernobil faciaların unuturga тиеш түгел. Tarih dərəsində də oxutuşu bizə bütün nəsəni öyrətdi, anlatdı, həm göstərdi. Bugün də Adham abi bizə görgənlərini söylədi. Biz bir qızıqsınıb tınladıq. İyi biz gördük. Atımın ne şeyken de bildik indi biz. Görmeye kalmadı yani şekilde. Gelecekte yaşlarga gitme onu görüge yazmasın iyi. Ne şu? Тән сызлауларын, қонақларының мотор құтлаулары, мұңлы жырлары белән біразға булса да онытып тұрды Адхам абый. Ауылдашлары исеменнән бүләк күчтәнешләр дә кабул итү кәефләрен күтәрде. Җәмәгате Мәсгуда апай белән алар бүген рәхәтләнеп күңел ачтылар. Отызынчы апрель батырлык, кыюлык һәм түземлелек кебек сыйфатлары белән аерылып торучыларның, янгын сөндерүчеләрнең һөнәри бәйрәмнәре. Янгын сөндерүченең һәр кайсы герой, алар гомере буе сугышта, һәр минут сайын алар үз гомерләрен куркыныч астына куялар дип язган рус язучысы Геляровскийда. Авыл җирлекләрендәге ирекле янгын сөндерү дружиналары исә элек-электән янгын сөндерүчеләрнең беренче ярдәмчесе булган. Районда 19 ирекле янгын сөндіру дружинасы булып, шуларның берсе Мингәр авылында урнашкан. Биредәге янгын сөндерү машинасы һәр вакыт караулы һәм төзек, гаражы да жылтылган. Хуҗасы Расим Низамов та бик төгәл һәм җаваплы кеше. Янгын сөндерү машинасының төзек булуын һәрчак кайгыртып тора. Яңартып әйткән сайын үзебезнең җитәкчеләр Казаннан алып кайтып торалар, рукаваларны яңартып торалар. Рукавалар тузды, рукава кирәк дип әйтсәм, ничән әйтсәм, шуны алып кайтып бирәләр. Ул яктан әйбәт. Техника ватылып, радиаторлар ниләрне алыштырдым, стартер алыштырдым сабадан төшкәннән соң. Ул ниләрне тоже яңарап кайтып бирделәр. Барлык янгын сөндерүчеләрне бәйрәмнәр белән котлыйм. Хәвеф-хәтерләр булмасын. Вакытында барып җитеп, вакытында сөндергә язсын. Саулык, сәламәтлек барыбызга да, барчабызга да. Быел районда 6 янгын очрагы теркелгән. Ирекле янгын сөндерүчеләр исә утны сөндерүгә янгынчылар килеп җиткәнче, яки алар башка урында булган вакытта керешә һәм утның алга таба үрләвенә киртә куя алалар. Расим Низамов моны бөтен тулылыгы белән аңлап хезмәт вазифасын башкара. Ирекле янгын сөндерү дружиналары арасында үткәрелә трансмотр конкурста аның ел сайын диярлек беренчелекне бирмәве, призлы урыннар яулавы да шул турыда сөйли.
Сабақ әмтілеші районлары бойынша янгын күзетшілігі башлығы Айнар Галимуллин иреклі янгын сөндіру дружиналары білән қаршақ ілімтеді. Расим Низамов білән де алар техниканың түзіклігін текшіріп шықтылар. Татарстан территориясында язғы жайғы шырда янгын қорқынышы артуға бейлі рәушті янгынға қошы кертілген мақсус режим турында фикер алыштылар. Біздің республикада беттен 25 апрельден 15 майға қатлы янгынға қаршы мақсус режим кіртілді. Шошы шырдайында біздің бірненде де ушақлар яғу ярамай. Bütün uşaqlarını yağı tıyıla, даже mene үйлерде деген, mangallarda pişirgende деген, anda aşık yangın, yalqı böyle yangın bilen kullanıp riziklar pişirge yaramay. Bunun için kömürler var indi, kömür bilen ruhsat etile. Ama lakin o vakitte dağın, bu mangalların deyip ettik. Zdaniyalardan 5 metre aradan kim bulmaganda, ham şol mangalın tiresinin 2 metre radiosta, diametre radiosta şiş tartılıp diametrda. Мына бұл мангаларын орнаштырғанда енді зданиялардан 5 метрдан да кем болмасқа тиіш, һәм шушы мангалның тире яны енді 2 метр ирақлықтан бүтін шүплерден, ширемлерден шиш тартылған буларга тиеш енді. Режим біткеннен соң енді 15 майдан соң бұл яңын шүплер яғу рұқсат етіле, әмма ләкин алардағын енді яққанда или бош кешінде, бош кені апеттеки тирели 2 метр тиресінде шүп болмасқа тиеш, олай зданиялардан 5 метр, 10 метр ирақлық табыларға тиеш бұла бұл бошкалар. Я шықыр қозылайынды 30 сантиметрдан да сай болмаған, һәм диаметрінде 1 метр бұла. Шушында шүп яғырға яры, әмә шүпні яққанда дағын жилі пагодада яғы шолайық дейілашақ. Мұны күзету мақсатынан біздің жерліклерде профилактик группалар барлыққа кетірілген. Шулар мына алар контрольда тұташақ. Һәм өзімізде мына район бойлап патрульда үйрейшек біз енді. Шушы режимні бозған ұшырақта біздің гражданларға 2000-ден 4000-ға қатлы штраф қоралған. Должностной лицалар деп айтабыз, аларға 15 000-ден 30 000-ға қатлы қоралған. Һәм юридик затларға 200 000-ден 400 000-ға қатлы административ штраф қоралған енді. Янгын сөндіру шәсләре ничек кенә комплектланган булмасын, ут сөндірүдә ирекле янгын сөндіру дружиналарының ярдәме бәяләп бетергесез. 30 апрельдә билгеләп үтелә торган янгын сөндерүчеләр көне исә һәр кыюлар, кеше гомерләре сагында торучылар бәйрәме булып калачак. Шушы форсаттан файдаланып инде мен бүтән райондагы янгын сөндерүчеләрне киләчәк профессионал бәйрәмнәре белән котлап китәм. Аларга нык сәламәтлек, озын гомер, шатлык, бәхет, гаилә бәхете сирәгрәк үз эш буенча чыгарга язсын инде. Шул пожарный частьләрдә, деполарда гына машиналарның төзеклеген карап, шунда гына утыра күрсеннәр инде. Шушы менә киләчәк бәйрәмнәребездән безнең тыныч кына, хавыф хәтәрсез, матур гына итеп, күңеллеген әйтеп үтә күрсен. Республика күләмендә матурлык, сәләт һәм милли традицияләр бәйрәме булып Татар кызы бәйгесе санала. Исегезгә төшереп үтик, узган елгы бу конкурста райондашыбыз Айгөл Кыддусова җиңү яулаган иде. Бу ел яңадан әлеге бәйгенең сайлап алу турлары башланды. Бу атнада Саба зонасында 7 район гүзәле үзара көч сынашты. Таныш булыйк. Сезнең алда Нәргизә Тахир кызы. Сизәсезме? Йолдызларның тылсымы мында да сизелә. Орша, Теләше, Саба, Әтнә, Балташ, Күкмара, Питрәш кызлары Татар кызының иң асыл сыйфатларын мәртәбәле жюрига ачып салырга тиеш. Бәйгенең төп максаты да шул. Әлбәттә, һәр кайсы зур әзерлек белән үз районы данын яклый. Сылулык, итәгатьлелек, зыялылык, уңганлык һәр кайсына хас. Кызлар барысы да диярлек студентлар, медицина, журналистика укытучы һөнәрен үзләштерүчеләр. Диләрә Кашафуллина Балташтан медицина университетында укый. Һәр катнашучы кебек, аның да зур теләге җиңү. Бик кат әзерләндек инде. Биюләрен биеп, күнетіне текстларын өйрәнеп, мин бик каты барасы килә һәм бик каты барасы килде һәм бик каты җиңәсе килә бүгенге көндә. Нинди сыйфатлар? Моңа һәр кеше дәгән җавап бирәчәк: тыйнак, тыныч, пөхтә дип. Ләкин мин үземнән дәгән берничә сүз әстисе килә. Ул үзенчәлекле булырга тиеш. Ул үзенең фикерен һәр вакытта да әйтә белергә тиеш һәм кешегә ялганып йөрергә тиеш түгел дип уйлыйм. Зөлфия Хәсәнова Орша данын яклый. Бу бәйгедә катнашу теләге кечкенәдән килә ди. Казан федераль университетының журналистика факультетын тәмамлый. Шаян ТВ каналында эшли.
Күптәннән катнашасым килә иде, дөресен әйткәндә, ничектер гел аннары дип калынды һәм хәзер инде мин аңладым. Мин 4-нче курста укыйм. Соңгы ел минем университетта, шуңа күрә шундый матур нокта куярга булдым үземнең студент тормышыма, шундый бәйгеләргә һәм татар кыз бәйгесе әйтәм, шундый кичкенәдән катнашасы килгән бәйге. Karışım taşlar kırık yakar, şerefsizme karşı alırlar. Karışım taşlar kırık yakar. Соба районы исеменнән быелгы сезонда татар кызы бәйгесендә Соба кызы Ләйсән Шихабиева чыгыш ясады. Ул беренче турда үзенчәлекле киемдә тәкъдим итте һәм моңа аның үз аңлатмасы да бар иде. Миңа 21 яшь. Казанда пенсия фондында эшлим. Шулай ук читтән торып заочно Казан медицина университетында укыйм һәм Казан дәүләт ЮСИЦ университетында белем алам. Беренче этапта, визитка этабында мин инде борынгы 19-20 гасырларда киелгән борынгы кием киеп чыктым. Ул инде борынгы күлмәк, шул ук милли хасыйта, инде алар бөтенесе дә куллан эшләнелгән бөтенесе бизәкләр. Инде ул чын татар кызы нинди булырга тиеш. Татар кызлары элекке вакытта инде киемнәр килгән бөтенесендә шуны күрсәтәсем килә. Кызлар 6 турда көч сынашты. Жюри үз-үзләре белән таныштыру, җыр биюгә сәләтләрен күрсәтү, сәхнәдә йөрү осталыгы, милли киемнәрне тәкъдим итү, интеллектуаль һәм аш-суга осталыкларын күрсәтү турларында бәяләде. Һәр кайсы һәр этапка иҗади якын килеп әзерләнергә тырышкан. Татар кызы бәйгесе халыкара дәрәҗәдәге бәйге. Ул бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан гамәлгә ашырыла. Аның эшчәнлегендә мөһим роль уйный. Шуңа да кызларга таләпләр зурдан куела. Зыялы булу дигәндә татар милләте тарихын, йолаларын, билгеле шәхесләрен, мәдәниятен белүдә күздә тотыла. Бу бәйгеләр безнең киләчәктә булачак милләтебез аналарының тәрбиясенең бер ысулы. Чөнки алар тәрбия ысуллары бик күп безнең, ләкин менә бөтен халык белән тәрбия торган ысулы менә шушы бәйгеләр инде аның. Чөнки алар бу бәйгегә килгәнче үзләрен әзерләргә тиеш. Аларга инде бөтен аларның гаиләсе, аның тирә-ягы, үз районы, бөтенесе дә хезмәт кертә монда. Чөнки тел дә камил булырга тиеш, аның сәләте дә булырга тиеш. Гомумән аның үзен тотышы, менә гәүдә тотышы, әле без бит инде татар хатын-кызларының туры йөрергә, үзебезне бәяли белергә дә тиешбез. Менә бу сыйфатлар да бу бәйгедә салынырга тиеш. Узган 2021 елгы татар кызы бәйгесендә Әднә кызы медицина университеты студенты Илүзә Мәхсүмова Казан гүзәле исемен яулаган иде. Бу елгы бәйгедә ул жюри әгъзалары арасында кызларга бәя бирә. Кызларга әлбәттә уңышлар телисе килә. Әгәр дә инде бу бәйгегә татар кызы килеп эләккән икән, ул инде аңа искиткеч үсеш, искиткеч ул кыз бала ягыннан булсынмы, ул дөньяви тормыш ягыннан булсынмы, искиткеч үсеш һәм бик матур бәйге дип әйтәсем килә. Әлбәттә инде барлык кызлар да бит безнең сәхнәгә чыгып, сәхнәдә үзләрен күрсәтеп өйрәнмәгән. Кайбер кызларга бәлкем авыррак булыр сәхнәдә, мәсәлән, иҗади номерларын күрсәтергә, кайберләренә мәсәлән сөйләм теле белән ниндидер авырлыклар килеп чыгарга мөмкин. Ләкин иң мөһиме кыз кешегә ул ихлас булу. Татар кызы бәйгесенең зона этаплары әле дәвам итә. Башкалабызда үтәчәк ярым финалга Әтнә кызы Айгөл Сиддигуллина, Балтачтан Диләрә Кашафуллина һәм Теләче гүзәле Таңсылу Гыйләҗева чыкты. Бүген 29 апрель халыкара бию көне. Аны 1982 елдан ЮНЕСКОның халыкара бию советы тәкъдиме белән билгеләп үтә башлыйлар. Барлык бию юнәлешләрен берләштерү бәйрәмнең төп идеясы. Берләшү аша сәяси, этник, мәдәни чикләрне җиңү һәм кешеләрнең барысында бер телдә, бию телендә сөйләштерү. Без үзебезнең биючеләр белән горурланып яшибез. Төрле конкурсларда җиңеп, алар район данын күтәрүдә үзләреннән зур өлеш кертәләр. Алдагы сюжетыбыз биюче хореограф Альмира Дәүләтшина хакында.
Матурлыкка омтылу безгә тумыштан салынган. Моның иң ачык мисалы бию. Кеше тормышка сыклану, бәхет, уңыш, рәхәтлек хисләрен бию аша чагылдыра. Альмира Дәүләтшина 7 яшеннән үзен биюгә багышлаган кеше. Ул аның өчен яшәү мәгънәсе, көч һәм энергия чыганагы. Балалар иҗат үзәгендә 2003 елдан бирле бию серләрен өйрәтә. Мин 7 яшьтән балалар сәнгать мәктәбенә биюргә укырга кердем. Минем иң беренче укытучыларым Гемадиева Тәмира Гелмуловна һәм Мубаракзанова Альбина Зуфаровна, аларга бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Шулай ук үзебезнең зурлар төркеме дә бар безнең, Дулкын бию коллективында биебез. Алар белән тоже бик күп конкурсларда гел лауреат беренче гран-прилар алып кайтабыз. Биергә бик яратабыз. Сәхнәгә чыгып кергәч инде яшәреп, яңадан күңелләр күтәрелеп китә, үзеңне икенче төрле итеп хис итә башлыйсың. Моннан тыш Юлба төп мәктәбендә дә бию түгәрәген, дәрестән тыш чараларны җитәкли. Укучылары өчен якын дус, үрнәк шәхес. Альмира апа монда уже күп эшләгән, без аны яратабыз. Икенче әни шикеллек карыйбыз, яратабыз. Апа өйрәткән бөтен бияне яратып өйрәнәм. Ул бөтен движениеларны эшли белмәгән балаларга тагын да өйрәтә. Матур биюләр өйрәтә безгә. Бер кайчанда безне белмәгән әйберләргә калдырмай. Безне белмәгән әйберләрне өйрәтә. Биегез, көлегез, файдасы күп белегез дигән сүзләр чынлап та дөреслеккә туры килә. Биюнең сәламәтлеккә уңай яклары санап бетергесез. Биегән кешенең бит инде беренчедән гәүдәсе матур була. Кызларга бигрәк тә кирәк бит инде бию белән шөгыльләнү. Поведениесе икенчерәк була бит инде, культура ягыннан үсеше зур була. Без күптән түгел Астрахан татарлары бию өйрәндек. Biz bugün sizge ana biyip күрсәтәбез. Героебыз җитәкләгән бию төркемнәре төрле конкурс, бәйге җиңүчеләре. Райондагы зур чараларны да алар үз чыгышлары белән бизи. Барлык биючеләрне биючеләр көне белән котлыйсым килә. Аларга эшләрендә зур уңышлар, үз эшчәнлегеңне бер кайчан да югалтмаска, яхшыдан яхшы яңа идеялар белән янып яшәргә һәм инде талантлы, бик күп талантлы укучылар булуын телим. Монда көн-көнгә ошамаган, бию хыялландыра, яңа элементлар, хәрәкәтләр барлыкка килә. Киләчәктә дә үз көйләренә биеп, яңа җиңүләргә сөенерлек булсын. Иртәгә 30 апрельдә район күләмендә бердәм өмәләр көне үткәрелә. Барыгызны да өмәләрдә катнашырга чакырып калабыз. Торган, эшләгән һәм йөргән җирләребезне бергәләп тәртиптә, чисталыкта тотыйк. Бүген Рамазан айының 28-нче көне тәмамлана. Авыз ачу вакыты 19 сәгать 17 минутта. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. 2 майда ураза гаете. Мәчетләрдә иртәнге намаз 3 сәгать 35 минутта, гает вагазы иртәнге 3 сәгать 54 минутта, гает намазы иртәнге 4 сәгать 25 минутта укылачак. Бәйрәмнәр мәбәрәк булсын. Сез Саба дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Саба дулкыннары телевидениесына мөрәҗәгать итә аласыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Алда яз һәм хезмәт бәйрәме. Чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик. Хәзер эфирыбызны реклама дәвам итәр, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Безнең белән бергә калыгыз.